Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле дуслар. Бу клиплар ярышы топ клип китеп барады. Бер яктан карасаң ярыш, икенче яктан карасаң клиплар карап, башкаручыларның яңалыклары һәм тормышлары белән кызыксынып баручылар өчен менә дигән чыганакта. Клиплар ярышы, без карыйбыз. Җанатарлар тавыш юллый. Тәртибе инде гадәттәгечә, ләкин бер клипны барыбер узатырга туры киләчәк. Сау булашык әле, бу атнада иң аз тавыш җыйган клип белән. Тавышың күбрәк ашып күрәти, алдан минем жүрәм сиңа бүләк. Мин сиңа яхшы кәефтәлим, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Тавышың күбрәк ашып күрәти, алдан минем жүрәм, син тик барам. Елмаеп яшәгән уңышлы булыр синең юлларың, чын юлларың. Һәм каршы алыгыз бу атнаның премьерасын. Премьера Ринат Рахматуллиннан. Әгәр дә бу яңа клип ошаса, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның кодын язып, SMS тавышлар юлларга онытмагыз. Киләсе атнада аның нинди урында булачагы бары тик сездән генә торачак. Каршы алыгыз. Сезнең алкышлар, автор башкаручы Ринат Рахматуллин. Яталай, ничек анда халык? Әйбәт, яхшы каршы алсалар, менә минем кайда тамашачылар булып килгән концертыма. Онут мине, минем барлыгымны, күңелемдә канлы яралар. Көтмәгәндә янгын учак булып, хисләр сүнәр, уйлар калырлар. Онут мине, миндә уйлама, тиз кабынып сүнгән хисләрне. Hava jitmima indi bulam, senden başka bilmimin işlerimi. Hava jitmima indi bulam, senden başka bilmimin işlerimi. Unut mine, sağrak bul dedim min. Миңа кыйын сине югалту, син аңларсың, мин булмамын инде. Нигә кирәк мине елату? Онут мине, миндә уйлама, тиз кабынып сүнгән хисләрне. Hava jitmima indi bulam, senden başka bilmimin işlerimi. Unut minем нинди булганымны, тик бәхетләр телим үзеңә. Шын йөрәктән хәзер ышанам мин, яратам дип әйткән сүзеңә. Unut мине, миндә уйлама, kabınıp süngen hislerini. Hava jitmima indi bulam, senden başka bilmimin işlerimi. Hava jitmima indi bulam, senden
başka bölümümün işlerimi. Liliana Irnazarova kitap yazırga uylap tura. Şiirler, hikayeler, balalar için ekiyetler. Yok! Ул өзінің уникаль ябугу диета методикасын бастырып чыгармакчы. Чөнки аның диетасы шыннан да бик шәп. Ул бер айда 9 килограммга ябыгырга мөмкинлек бирә. Бу диета әлбәттә бүтән кешеләр өчен түгел. Безнең сыман 40 килограммларга бу китапны 10 чакрым радиустан әйләнеп узарга туры киләчәк. Şaqqa qaytqan bulaman Dayanır dayıdırır Qaltıcılıkəm barın Durmuşumda hər şaq sizəmən Ütəkən yıllar əti Qalğan yoxşılığın Qaytarasın sinə Şatı qısın Dayanır dayıdırır Qaltıcılıkəm barın Durmuşumda hər şaq sizəmən Ütəkən yıllar əti Qalğan yaxşılığın Qaytarasın sinə biləmən
Turmushqa позитив münasabətdə turuvchi Niyaz Jalolov bek tezdən o'zining tomoshachisin өр-яңа жыйынтыгы белән сөендермәкче. Kilo yarım pryannik дип аталачак әлеге өр-яңа альбомның дизайны инде әзер дияргә була. Альбомны сатып алган кешегә бонус буларак ярты килограмм прянник бирерләрме? Әлегә билгесез. Salam. O Niyaz, salam. Qanday nishing? Haybat, o'zing nishing? Haybat. Qora Niyaz, seni obular qushda tag'in berib o'tirabitingda. Ya biladan qo'rqmayim. Erta to'yga kishada kelganman. Boshqoyimni iyasilar kile. Seni tevge kürgen kenime. Sataşular gına tügille bu. Buldun bitsin minim üzeme. Yaşisiler kile yaşisiler. Seni gına siyip ezilir. Tügelele tügel yaşavgene. Ülergede bulasın diye. Yaşisiler kile yaşisiler. Seni gına siyip ezilir. Tügelele tügel yaşavgene. Ülergede bulasın diye. Bir tegine kader yavlap alabildin sin gene. Elde yarısin var yanlarında. Men rahmetler eytem yüzüne. Yaşisiler kile yaşisiler. Seni gene siyip ezilir. Tügelele tügel yaşavgene. Ülergede bulasın diye. Elde yarısin var yanlarımda. Bəxtime isim giderlik. Birek gürsün Xıday seyirlerini. Ömür boylarına jiterlik. Yaşisiler kile yaşisiler. Seni gine siyip ezilir. Tügelele tügel yaşavgene. Ülergede bulasın diye. Yaşisiler kile yaşisiler. Seni gine siyip ezilir. Tügelele tügel yaşavgene. Ülergede bulasın diye. Ülergede bulasın diye. Hürmetli dostlar, әлеге кубокны biz Татар радиосы җыелма командасы 13 августта пляж волейболы үзәгендә узган, татар телендә сөйләүче радиостанцияләр арасында пляж волейболы буенча узган турнирда яуладык. Гомуми команда зачетында иң күп очконы нәкъ безнең Татар радиосы командасы җыйды да инде. Рәхмәт барлык килгән җонатарларга, барлык безнең командага, егетләргә һәм кызларга. Без җиңдек һәм кубок бездә. Әшираттагы клипта минем команда партнеры Булат Байрамов һәм шулай ук җанатарлар трибунасында безгә көч биреп торган Булатның тормыш иптәше Ләйсән Гимаева. Әлеге клип безнең җиңүгә багышланган.
Her gülünde üç şeşegi var. Tabiat şuna kunetken. Bizde bir tabiat balası, tabiat güleyirken. Var kelgenler bular diye sıkmasın başkaları da. Mil yaprak, sin çeşek bulur, ibrelik başkaları da. Var kelgenler bular diye sıkmasın başkaları da. Mil yaprak, sin çeşek bulur, ibrelik başkaları da. Şuna tübirkem bizde bir tan nurlarından bu jirgeyinde girkem. Var kelgenler bular diye sıkmasın başkaları da. Mil yaprak, sin çeşek bulur, ibrelik bakşaları da. Var kelgenler bular diye sıkmasın başkaları da. Mil yaprak, sin çeşek bulur, ibrelik başkaları da. Her yırnın da uzkiye var. Şerbelle tırmış kurken, turmuşubuz kurken bulsun, parlap jirlik biz irken. Var kelgenler bular diye sıkmansın başkaları da. Mil yaprak, sin çeşek bulur, ibrelik başkaları da. Var kelgenler bular diye sıkmansın başkaları da. Mil yaprak, sin çeşek bulur, ibrelik başkaları da. Mil yaprak, sin çeşek bulur, ibrelik başkaları da. Mil yaprak, mil çeşek bulur, ibrelik başkaları da. Top klip hit paradının alga taба devam etip, Irina Сайфуллинаның klibine to'xtalib o'taylik. Agar klip ushasa, SMS tavushlarini da her daim yo'llab turga unutmagыз. Irina o'zi bu atna davomida kibitdan kibitga yurib, kulmak izlagan. Һәм кызыгы шул, ул аны тапкан. Кызлар өчен размеры, төсе һәм бар яктан да килешле кием табу бик зур бәхеттер ул. Ирина бүген бик бәхетле. Ә менә аның клибы алдагы баскычта. Yazmış bilen küpten kileşti. Hatireler aşa, uzan yıllar aşa, ötkenlerden kaytıp kileşir. Ömür degen yılga, dağın alga, küp sıramayım senden yazmışım. Karar
Ушмаган берде табаларыма жирде яратылган минем кебеклер гомер дигән елга тагынылга күп сорамыйм синнән язмышым карарга бергәнә тагын күзләреңә бирер идем соңгы сулышым. Үтүп китмей кышлар, кире кайтмый кышлар, язлар җитмей җиргә кабаттан. Хисләр сүнеп бетми, теләсәң дә китми, йөрәгең түреннән яраткан. Гомер дигән елга тагынылга күп сорамыйм синнән язмышым карарга бергәнә тагын күзләреңә бирер идем соңгы сулышым. Гомер дигән елга тагынылга күп сорамыйм синнән язмышым карарга бергәнә тагын күзләреңә бирер идем соңгы сулышым. Бирер идем соңгы сулышым. Шулай итеп без топ клип хит парадының экваторына да килеп җиттек. Экваторның икенче яртысы тагы да кызулрак һәм тагы да кызыклырак булачак. Җырчы Сылуның соңгы яңалыгы ул ял итәргә дип Тузлы күлгә Соль-Илецкка барып җиткән. Монда рәхәт һәм кояшлы һава торышы ди ул. Бу якларга Сылу улы белән рульдә бер үзе киткән. Әле бу сәяхәтен өстәвенә видеога да төшереп барган. Кайткач барлык видеоларын да соцшелтәргә урнаштырмакчы ул. Күрәсез, ул бик күп просмотрлар җыеп, YouTube йолдызы булырга җыена. Ә безнең телеканалдагы клибын барыбер күбрәк кеше карый бит инде. Иркәлектән йолдызлары, синең битеңнән үбәләр, синең җаның шундый матур, яши күкканда күбәләк. Аның төсе яшел кызыл, аның уенда таптай юк. Таназ генә карасам, ышыклар китер мөмкин караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Аллыгылы чәчәкләрнең берсендә иснәми китләр, аларның арасында бит бер гүзәл чәчәк күксендә. Кошлар белән сөйләшәсең, серләшеп туймас йөрәгең, җимешем шундый булып кал, теләмим үзгәргәнен, караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә.
Соңгы вакытта сиздегез микән, җырчылар берәм-берәм Казанда фатир ала башладылар. Күрәсез, бу айларда күчемсез нилек сатып алу өчен йолдызлар иң кулай вакыт дип хәбәр сала. Әлеге исемлекле безнең хит-парадның резиденты Вильданы да тулыландырмакчы икән. Бу көннәрдә ул фатир алу мәсьәләсе буенча документлар әзерләп йөри. Озакламый, димәк, шатлыклы вакыйгасы булырга тора. Бирсен Ходай. Ә менә өй туена кемнәрне чакырачак икән? Инде бу турыда мөгаен уйлана башласа да буладыр. Yürüdüm matur bulunlarda, şişkelerin gene üzmedim. Şu şeşkeller bule gider eşin, sina kilir yolunu bilmedim. Ömrüm boyu yıldız arasın, yazmışıma bəxit qoşar üçün, birdən birim sinə dinlədim. Ömrüm boyu yıldız arasından, könlüm bilən seni izlədim. Yazmışıma bəxit qoşar üçün, birdən birim seni dinlədim. Zəngər kök yüzündə qır qazıları, sələm birib bizgə uşalar. Alır bu yaşiksiz yaratudan, məhəbbətten köknü qışarlar. Ömrüm boyu yıldız arasından, könlüm bilən seni izlədim. Yazmışıma bəxit qoşar üçün, birdən birim seni dinlədim. Arasından, könlüm bilən seni izlədim. Yazmışıma bəxit qoşar üçün, birdən birim seni dinlədim. Kirdim adaşımadım, kin sularda yüzdüm batmadım. Seni küttüm, sana yugurib keldim, saf məhəbbət sana sakladım. Ömrüm boyu yıldız arasından, könlüm bilən seni izlədim. Yazmışıma bəxit qoşar üçün, birdən birim seni dinlədim. Ömrüm boyu yıldız arasından, könlüm bilən seni izlədim. Yazmışıma bəxit qoşar üçün, birdən birim seni dinlədim.
Hörmәтле, кыска гына реклама чыгарылышыннан соң без бу атнаның призерларын билгеләрбез. Беренче эшлек кемнәрдә? Барысы да алга таба билгеле булачак. Бездән аерылмагыз. Сез 30 август көнне кич белән ни эшләячәксез? Әгәр дә инде әллә ни мөһим эшләрегез булмаса, берни дә планлаштырмагыз. Чөнки без сезнең барыгызны да ТНТ телеканалының 3 яшьлек туган көненә чакырасыбыз килә. Бәйрәм кич белән Камал театры каршындагы мәйданда булачак. Килми калмагыз, чакырган җиргә барырга кирәк диләр бит. Килештекме? Әгәр дә килешсәк, Ринат Гилфанов чираттагы клибын алдан ук сезгә бүләк итә. Мәхәббәтне минем күздән, минем сүздән син эзләмә, син эзләмә. Син мин килгән без бу дөньяга. Фани дөньяга барда вакытлыча байлык шатлык кайгы дөньяда. Фани дөньяда Автор башкаручы Гүзәлиянең клибында төшкән Рената Ильясова үзенең әтисенең абыйсы Рифат Ильясов белән үзләренең авылларына багышланган җырга клип төшерделәр. Клипны Түбән Новгород өлкәсендәге Яндавище авылында төшергәннәр.
Гүзәлия һаман иҗатта. Әле җыр яза, әле үзенә, әле бүтәннәргә клип төшерергә ярдәм итә. Афәрин Гүзәлия! Üzerinizdire boynu garmon, mağla tuğan yağımdan. Garmonumun havalı isterliği, yüreklerde savaş yağımdan. Haydi garmon oyna, koşalıp jırlayım, uyatı gağılım ileri. Şul kader yaratam, hamana da sağınam, havalı dilerim. Haydi garmon oyna, koşalıp jırlayım, uyatı gağılım ileri. Min bir tanıtmadım, şul kader yaratam, hamana da sağınam, havalı dilerim. Harmonumun ertekey jırı bitul, eyde tağını bir iske tişsin. Tuğan jirlerin daşılap gitkenler, işitse tağın yaşın tıkısın. Eyde harmon oyna, koşalıp jırlayım, uyatı gağılın ileri. Mindi tanıtmadım, şul kader yaratam, hamana da sağınam, havalı dilerim. Haydi garmon oyna, koşalıp jırlayım, uyatı gağılım ileri. Mindi tanıtmadım, şul kader yaratam, hamana da sağınam, havalı dilerim. Üzerinizdire boynu garmon, mağla tuğan yağımdan. Garmonumun havalı isterliği, yüreklerde savaş yağımdan. Haydi garmon oyna, koşalıp jırlayım, uyatı gağılım ileri. Min bir tanıtmadım, şul kader yaratam, hamana da sağınam, havalı dilerim. Haydi garmon oyna, koşalıp jırlayım, uyatı gağılım ileri. Min bir tanıtmadım, şul kader yaratam, hamana da sağınam, havalı dilerim. Hamana da sağınam, havalı dilerim. Hörmәтле әзерләнегез, сүзне топ клип хит парадының бу атнадагы лидерына тапшырабыз. Узган атнаның премьерасы Лия Шамсинаның «Әнкәй» клибы булды. Хәтерләсәгез, әлеге клип яшь башкаручы Лияның «Әниемә» клибына алмашка килде. Лия үзе мәктәпкә әзерләнеп йөри. Инде классташларын һәм хәтта укытучыларын ул изелеп сагынган икән. Шулай итеп, Лияның каникулы да тәмамланып килә. Тиздән 1 сентябрь белем көне.
Шулай итеп бүгенге топ клип хит парады тәмам. Ошаткан клипларыгыз булса, аларны беренчелеккә күтәрү сезнең кулларда. Тавыш юллауның 2 ысулы бар. Беренчесе SMS 1320 номеры. Топ клип сүзе белән башлап клипның кодын язып, икенчесе безнең интернет адрес буенча hwtntvonline.ru сайты. Сезнең белән булдым мин Ильяс Газизов. Бер атнадан очрашканга кадәр үзегезне саклаңыз.